Чираттагы кытлау сәламен біз Самара өлкәсе Тольятти шәһәренә ашырабыз. Бүген үзенең матур 34 яшьлек туган көнен якташыбыз Шамкаева Венера Дамир кызы каршылый. Аны бу күркәм гомер бәйрәме белән әтисе Дамир, әнисе Зәйтүнә, әбисе Акилә, апасы Эльмира, сеңлесе Динара гаиләләре белән кызы Мәдинә ихластан котлыйлар. Сине нинди чәчкә белән тиңлек икән яраткан кызыбыз, сеңелем һәм апабыз. Син бит безнең рәсемдә ясап куйган шикелле бик матур. Буең зифа, акылың тулы. Сыкланып үзебездә яшибез. Күзләребез бер үк тимәсен. Эшеңдә дә сиңа бары тик уңышлар гына юлдаш булсын. Синдәй сабыр хылыклы, юмарт кешеләр бик аздыр. Гел барыбызны да ачык йөз белән каршылап, озатып та каласың. Җылы сүзләрең белән күңелләрне эретерлек итеп, авыр чакта таянычыбыз була аласың. Без үзебезне бәхетледән саныйбыз. Синдәй кызыбыз, кардәшебез булганга. Котлыйбыз кадерлебез матур туган көнең белән. Алда да гел синең яныңда якыннарың, туган кардәшләрең булсын. Гомере буе безнең барын онытма яшә. Кадерледән дә кадерле яраткан син кешебез. Бүген котларга җыелдык, бәйрәм белән сине без. Туган көнең бик яшь әле, 34 кенә тулган. Дөрестән дә сеңелебез пешкән җимешкәй булган. Сылу йөзеннән елмаю бөркеп тора нурланып. Йөри бүген ул өендә шатланып, канатланып. Күңелдәге сеңелем дәртең сүнмәсен, сүрелмәсен. Йорт капкаңа кайгы җиле гомердә бәрелмәсен. Юк синнән кадерле кеше, иң кечкенә, иң якын. Һәммә безнең йөрәгендә дерли бүген ут ялкын. Барыбыз да котлар өчен ашкына яннарыңа. Бүләккә җырны сайладык, багышлап аны сиңа. Кадерле Венера Дамировна, якыннарыгыз юллаган теләкләргә кушып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Син туганда балакайым, яңа йолдыз кабынды. Әниең белән көттек без, бик озак шул таңны. Ничек синсез яшәгәнебез, бу якты дөньяларда. Син яңарттың бәхетләрне, Кылынчагым кыз балам. Кызым сине кояш үзе, иртәм торып уята. Керфекләрең арасында бар җиһан сулыш ала. Ялтыр ай сиңа омтыла, байыштан таңга тикле. Нурларын сибеп югала, шибәрлегең шул тиклем. Туган көннән туеңача, сакладык җил давылдан. Сине бүген озатабыз, күз аллы тормышына. Фәрештәләр канат кагып, торсын башышларыңда. Тик бәхетләр, тик шатлыклар, юлдаш булсын юлыңда. Кызым сине кояш үзе, иртән торып уята. Керфекләрең арасында бар җиһан сулыш ала. Ялтыр ай сиңа омтыла, байыштан таңга тиклем. Нурларын сибеп югала,
Şiberligin şul tiklem. Eniyinin yaş çağıday durasın göz aldımda. Anıkıday karışların Xatirlete barsında. Gururlukta sağışta var Göz yaşlarında bizning. Qayşangına üsep jittin Sin kılın çağım minin. Kızım seni kıyaş yüzü Irten turıp uyatam. Kirfiklerin arasında Bar cihan suluş alam. Yaltır ay sina ımtılan Bayıştan tonga tiklim. Nurların sibip yugalan Şiberligin şul tiklim.